рады зашить мои алманы. Буду Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез? Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгінгі тапшу республикабыз авылларында сакланып калган гореф-гадәтләр, йолалар, төрле районнардагы татар авылларының тормышы, матур традицияләре, үзенчәлекләре һәм авылларны бүгенге көндә нәрсә яшәтүе хакында. Һәр кемнең күңеленә дөньяга беренче авыз салган, тәпи йөреп киткән туган йорты, туган авылы, аның халкы, гореф-гадәтләре якын. Без кешелек турындагы беренчел күз аулауларыбызны да, милләт турындагы фикерләребезне дә туган ягыбызда туплыйбыз. Ә милләтнең йөзен аның яшәү рәвеше, традицияләре булдыра. Һәр халыкның үз иткән бәйрәмнәре, гореф-гадәтләре, йолалары бар. Ул йолалар милләтне берләштерә, башка милләтләрдән аерып тора. Гореф-гадәтләр, йолалар халык тормышының, мәдәниятенең аерылгысыз бер өлеше. Шуңа да аларны саклау милләтне милләт итеп саклауга тиң. Бұрынғыдан келген йолаларыбызның кайберләре кызганычка каршы онытыла, юкка чыга бара дисәк тә дөрес булыр. Алар өлкәннәр телендә, әдәби әсәрләрдә, истәлек язмаларда саклана. Шулай да соңгы елларда кайбер йолаларны яңарту, халыкка кабат кайтару сизелә. Бу гадәттә авыл халкының үз көче, үз инициативасы белән башкарыла. Билгеле булганча, күпчелек татар авылларында язгы чәчүләрдән соң Сабантуй бәйрәмнәре уза. Әлеге милли бәйрәмне гадәттә үз совхозы булган зуррак авыллар гына үткәрә ала. Ә кечкенәрәк авылларның Сабантуй гөрләтергә мөмкинлекләре җитеп бетми. Шуңадырмы, соңгы елларда кечкенә авылларда матур традиция барлыкка килде. Алар авыл көне дип аталган Сабантуйны хәтерләткән матур бәйрәмнәр оештыра башлады. Халык көче белән уздырылган әлеге бәйрәмнәр авылларга яңа сулыш шырып кенә калмый. Күптән күрешмәгән читтә яшәүче авылдашлар белән дә күрештерә. Халыкның күңелен, җанын байыта. Киләсе сюжетыбызда без нәкъ менә шундый бәйрәмне яктыртырга булдык. Апас районының табигать кочагына сеңеп утырган, кечкенә генә аю көйдергән авылында узган авыл көнен. Менә кайттым әле авылым. Мин гомергә сиңа бурычлы. Җанымдагы олы мәхәббәт, өрентерлек, алтын кырычны. Хыялыма җитәр идем микән, икмәгеңне ашап үсмәсәм. Булындагы саф һаваңны сулап, шишмә суың әгәр эчмәсәм. Авыл көне азан тавышыннан башланып китте. Олы урам матур бер әһәнгә төренде. Бу мизгелдә авылның һәр кешесе авылыбыз яшәсен дип теләк теләгәндер. Бәйрәм гөрли. Кемдер махсус кунакларыбыз, эстрадабызның якты йолдызлары Рамилә һәм Рамил Хайретдиновларның моңлы җырларын тыңлый. Ә кемдер шашлык белән сыйлана. Ах, исләре дә исләре бит. Кемнәрдер зур горурлык хисе белән аю көйдергән хэштегын тотып, яраткан артистлары белән фотога төшә. Балалар исә сату нокталары тирәсендә бөтереләләр, тәм-томнардан авыз итәләр. Алай гына да түгел, рәхәтләнеп батутта сикрәләр һәм каруселдә әйләнәләр. Өлкәннәр дә алардан калышмыйлар. Күрәсең, яшьлекләрен искә төшерәләрдер. Аю кидергән авылы халкы, шундый матур бәйрәм оештырганнар. Алар үзләре кичкенә булса да, авыл кичкенә булса да. Бик күп матур халык җыелган, шундый нурлы, шундый матур, шундый күркәм, шундый безне ачык йөз белән каршы алдылар. Бик зур рәхмәт аларга. Өстәл тулы сый-нигъмәт. Чәй табыны артында ак яулыклы әбиләребезне күрү күңелгә рәхәтлек бирә. Кызлар бәйрәм гөрли армадыгызмы әле? Юк, армадык, бик күңелле, бик рәхәт чәй эчеп торабыз менә. Рәхмәтләрен кешенең халыклар күп. Рәхмәтләрен ишетү үзе бер бәхет, рәхәт. Булай армадык бер нәрсә. Күңелле. Менә безнең янәшәбездә бәйрәмнең төп оештыручыларының берсе дә басып тора. Ул минем әни ничек кәефле? Бик шәп, Аллаһка шөкер. Оештырган вакытта куркып тордык, килүчеләр булыр микән шушындый очрашуларга дип. Хәзер шушындый
Neyle zamanda, matavıqlı zamanda tuğanlarını birsin-birsi ışıraştırу tilegi bilen şuşunday beyram uyuşturuğa oyladık. Туган нигезләрен сагынып кайтучылар бихисап. Авыл көне безне очраштыра, күрештерә, матур хатирәләрне яңарта. Başka yıllarda, 21. yılda da bir heybet oldu. Bu yılda bir girek de motor. Şunu organizovanный. Simayinde gülüse bir zor rahmet. Senin tırıştığın bilen naverini şunu motor beylerdegini uyuşturup ola. Rahmet. Ne siz Bu yıl bir girek de motor, bir girek de motor. Bir de bizning ovulning kegini. Bulay yo'q sog'inib qaytasiz. Men nek özümün oğluma koytan gibi koytam. Özümün oğluma bulay koytanım yok. Bu oğlunu bir girek de yaratıp koytam. Һәр сүздә, һәр карашта, һәр хәрәкәттә ярату хисләре ярылып ята. Авылны, аның халкын, аның нигезен ярату бу. Сагынганбыз син авылым. Без балаларыңны сыйындырганың өчен рәхмәтлебез сиңа. Авыл көне елдан-ел үссен, камилләшсен иде. Авылларны бәйрәмнәре белән бер рәттән әлбәттә анда туып үскән шәхесләре, күренекле кешеләре яшәтә. Теге яки бу авылның исеме тарихка еш кына аерым шәхеснең исеме белән кирип кала. Нәкъ менә шуңа нисбәтле рәвештә кайбер авыллар яшәвен һәм үсүен дәвам итә. Мәсәлән, Арча районындагы Кырлай авылын бүгенге көндә дә бөек шагыйребез Тукай исеме яшәтә. Аксубай районындагы Кече Кәрмәт авылын күпләрнең яраткан шагыйре Хәсән Туфан исеме. Ә күренекле җәмәгать эшлеклесе Гаяз Исхакый исә Чистай районы Яуширмә авылын бүгенге көндә дә дөньяга таныта. Саны кетсәң, бик күп исемнәрне, күренекле шәхесләрнең авылларын атарга мөмкин. Әлбәттә, шәхесләрнең авыл исемнәрен танытуында авыл, район халкының да, республикабызның да өлеше зур. Үз ягыннан чыккан күренекле кешеләрен зурлап, туган якларында аларга музейлар ачмасалар, исемнәрен мәңгеләштермәсәләр, әлеге авыллар бәлки алай яңрамаста иде. Халыкның үз улларын, кызларын онытмавы, аларны зурлап, хәтерләп яшәве милләтнең йөзен билгеләүче тагын бер мактаулы күренеш ул. Киләсе сюжетыбызда без дөньяга күп кенә язучыларны, күренекле шәхесләрне бүләк иткән, Казан арты дип әсәрләрдә халык телендә зурлап сөйләнгән Арча якларын барларбыз. Әйдәгез, бергәләп Арчага сәяхәт кылыйк. Арчаның Яңа Кенәр авылында кунакта булдык. Ул илгәре Әтнәнең район үзәгедә булып торган. Бүген исә Яңа Кенәрдә 830 хуҗалык исәпләнә. Авылның даны балта сталары белән еракларга таралган. Хаҗиевлар гаиләсе озак еллар мал үрчетү белән шөгыльләнгән. Бүгенгесе көндә исә үзләрен агач эшендә сынап карыйлар. Яңа Кенәрдә мондый төр цехлар бишәү, бу шуларның берсе генә. Агачны күршедәге Мари урманнарыннан кайтарталар. Биредәге агач кисү цехында нигездә 3 кеше эшли. Авыл җирендә агач чүбедә чүп түгел, авыл халкы аны да үз кирәк ярагына тота. Егетләр авыр хезмәттән зарланмый, сер бирми, уен-көлке белән эшли бирә. Күреп торасыз, салкыннарны да бар дип белми, үз киемнәрен салып ташлап, җиңсезганып тырыша. Безнең бу агачлардан поддон эшләнелеп, Казан шәһәренә, Шаллы шәһәренә кая алалар инде. Хәзер поддон тапшырулар белән тоже авырлыклар да килеп чыга. Җай барыр дип өметләнәбез, Алла бирсә. Эшләми торып булмый. Бүгенге көн үзем пенсияда. Хәзерге көнне минем улым Илнас шушыны җитәкли, мин советник кына. Егетләргә һәм Хаҗиевлар гаиләсенә уңышлар теләп, юлыбызны дәвам иттек. Киләсе агач стаханасының ишеген ачуга ук күзгә әзер товарлар, урындыклар күренде. Ияләренә җибәрергә әзерләп куйганнар икән. Ни кызганыч, остахананың хуҗасы Айдар әфәнде Галиуллинны тота алмадык. Ул эш сәфәре белән калага киткән иде. Ләкин аның ару талды белмәс егетләре белән аралаштык. Галиуллиннарның агач эшкәртүче эш цехы бар, биредә исә унлап кеше эшли. Ишек, өстәл, урындык, ятак ише җиһазларның ниндиләре генә юк монда. Айдар әфәнденең дә даны еракларга таралган. Арча, Әтнә, Татарстанлылар гына түгел, чит төбәкләрдә мөрәҗәгать итә. Киров, Мариэл, Чувашия, иң ерагы Түбән Новгород якларыннан да җиһаз сораучылар бар. Татар халык мәкаледә агачны яфрак бизәсә, кешене хезмәт бизи ди шул. Әлбәттә, эшләп кенә калмый Арча халкы, җыр бию белән рәхәтләнеп ялда итә. Моны без Тинчурин театрында үз күзләребез белән күрдек.
Татар халкының классиклары, язучылары, шагыйрьләре фақат орысша ягыннан чыккан. Һәм дә инде орысша дигәндә без инде әлифбаны искә алабыз. Әлифбаны ясаучылар Сәләгат Атович, Рәмзия Валитова безнең орысша педагогия киллиятендә хезмәт иткәннәр, алар анда эшләгәннәр. Һәм инде әлифбаны төзүчеләр дә безнең яктан дип, безнең якта яшәүчеләр дип без горурланып әйтә алабыз. Татар әдәбиятының классиклары Мөхәммәд Бәгъдиев, Гомәр Бәширов, Гариф Ахунов һәм инде төп драматургларның берсе Галиаскар Камал, ул безнең орысчабызның төп әдәби әһелләре. Оршалылар юкка гына үзләрен әдәби башкала дип атамый шул. Тукайлы, Камаллы, әлифбалы як бу. Казан арты, синдә яшы карты, шигырь сөя, җырлый, гармунчы. Санап кына бетерерлек түгел, бер үзеңнән күпме язучы. Тукай, Камал, Гомәр Сибгат Гариф, Мөхәммәтҗан Мәрҗәни күп алар. Һәр кайсына һәйкәл куеп була. Бар да Казан арты, оршалар. Авыл районнардагы мәдәният йортлары, ондагы концерт кичәләр авылларны гөрләтүче, саклаучы тагын бер чара булып тора. Җырчыларның, күрнекле сәнгать әһелләренең күбесе авылдан чыкканын да яхшы беләбез. Авылларның чишмә суына гына бәйле түгелдер әлеге күренеш. Авыл кешесенең аеруча моңлы, табигый, сәнгать сөючән булуыннандыр да. Әйткәнебезчә, элек-электән авыллар мәдәният учагын, традицияләрне саклый. Кичке уеннар, каз мәсе бәйрәмнәре, кыш озату, уңыш бәйрәме, яңа ел, сабантуй, әлеге йолалар мәдәниятның аерылгысыз бер өлеше булып кына калмый, үзешчән сәнгатьне дә үстерә. Авыл тормышында үзешчән сәнгатькә зур игътибар бирелә. Кичләрен мәдәният йортларында, төрле өлкәләрдә эшләүче сәнгатькә гашыйк апалар, абыйлар концерт кичәләр куялар, ансамбльләр, үзешчән театрлар булдыралар. Әлеге күренеш авыл тормышын тулыландыра, боета. Киләсе сюжетыбыз Татарстанда гына түгел, Россиядә дә үзенең итекләре белән дан тоткан Күкмара яклары. Күкмараның телне йотарлык татлы икмәге һәм ипи пешерүчеләрнең авыл таңнары халык ансамбле хакында. Республикабызда иң күп сөт җитештерүче район Күкмара. Россиядә иң зур металл савыт-саба җитештерүче завод та Күкмарада. Татарстанда иң зур тегү фабрикасы да Күкмарада урнашкан. Бүген без исә Күкмара районы Зур Сәрдек авыл җирлегендә кунакта. Аның белән якыннанрак танышып, сезгә дә тәкъдим итәрбез. Күкмара районы турында озын-озак сөйлисе юк. Май чүлмәге тышыннан билгеле дигәндәй, бу төбәктә һөнәрчелеге, тырыш халкы, мул тормышы белән дан тота. Төшерү төркемебез белән Адай икмәгендә кунакта булдык. Мондагы хуш исләр ишек төбендә чакта ук башны әйләндерә. Агроном булып колхозда эшлидерим, андан соң инде менә эштән китәргә туры килде. 12 ел эшләгәннән соң инде һәм инде 2003 елда үземнең эшне башлап җибәрдем. Эшмәкәр буларак инде, башта инде өй янында, кичкенә генә пекарнида, андан соң инде Адай авылында башладык эшебезне, пекарни. Аннан соңында инде сыйша алмый башлагач без эшне Менә 18 елда шушы басып тора торган пекарнине төзеп башлап җибәрдек, 1000 квадрат метр ул. Адай икмәге көненә 600 дәнә пирог, 500дән артык бублик пешереп өлгертә. Кызларның кул хезмәтләрен җиңеләйтү өчен барлык төр заманат техникасы да бар биредә. Мишләр дә махсус киләнгән. Аларда ризык янмый да, көйми дә. Ахырда әзер продукция Татарстанның 13 районына, Россиянең 5 төбәгенә азатыла. Мактау сүзләрен бик күп тизәргә була. Ләкин саннар алдамый. Эшнең масштабын, Адай икмәгенең уңышын нәкъ менә алар дәлилли. Хәер, Фәнис аганы күпме генә мактасаң да аз булыр. Кызларына да күз тидермик, кулларына күз ярмый, сакланмый мөмкин түгел. Эш башлаганда инде главный беренче чиратта үзеңә ышану кирәк, курыкмаска кирәк. Чынлап та мин менә бу эшне булдыра алам дип тотынырга кирәк. Шул вакытта гына безнең менә эшләр барып чыга. Худайның һәр бирмеш көнендә Адай икмәгеннән иртәнге 4нче яртыда машина йөртүчеләр кузгала. Сыйфатлы продукция һәркемне җәлеп итә шул. Әлеге икмәк пешерү йорты инде күптән Татарстанның брендына әверелгән. Пешекче кызлар эшкә бик батыр булсалар да, әңгәмәдән күбесе баш тартты. Сөйләп түгел, хезмәтебезне эш белән күрсәтергә күнеккәнбез диләр. Кулга кире ябышып мәсенгә чәкчәге. Шуңа күрә суга манчыйбыз, суык суга.
Ул безнең эшебезне җиңеләйтә, менә шулай дип. Менә шәкшәк авызда эреп тора торган, баллы булсын өчен, аның берәр серләре бармы? Ул инде серләр инде ул күңелеңне биреп эшләсәң, шул үзенә үзе килеп чыга инде, ул менә эшлим дип эшләсәң инде, ул бөтенесе Барысы да була дигән. барысы да була ие. Кызларга уңышлар теләп, ары киттек. Мәдәният йортында зур сәрдекнең ансамбльләре безне көтеп тора иде. Шәшкә ансамбле инде ул безнең бөтен ярты Рәсәйне ураган ансамбль. Үзе безнең районыбыз барган федераль сабан туйларында үзләренең чыгышлары белән халыкны шаккаттырып менә бәйрәм кунакларына шушындый матур мизгелләр бүләк итәләр. Менә әле күптән түгел генә без Абхазияның башкаласы Сухум шәһәрендә Алтын майдан фестивалендә чыгыш ясап, үзебез инде беренче дәрәҗә дипломнар белән бүләкләнеп, менә шундый зур уңышлар төяп, әле андый сәфәрдән дә кайтып төштек. Искиткеч сәфәрең генә диясе кала. Әлбәттә, авылны сәнгать белән генә туендырып, саклап бетереп булмый. Авыл кешесен иң беренче чиратта хезмәт яшәтә. Татарлар элек-электән игенчелек, терлекчелек белән гомер кичерә. Эше булган, колхозлар сакланып калган авылларда тормыш дәвам итә. Яңа йортлар төзелә, яшь гаиләләр төпләнә. Билгеле булганча, татар халкының йола бәйрәмнәренең дә күбесе игенчелек, терлекчелек белән бәйле. Элек-электән кешеләр йолалар ярдәмендә табигать күренешләренә йогынты ясый алабыз дип санаган. Шуңа да табигать белән гармонияле мөнәсәбәт урнаштырырга тырышканнар. Моңа мисал итеп, беренче буразна йоласын искә төшерергә мөмкин. Шәшүгә чыккан көнне игеннәр мул уңыш бирсен, йомырка кебек ире булсын дип буразнага иң беренче йомырка салганнар. Шулай эшләгәндә уңышның яхшы булачагына чын күңелдән ышанганнар алар. Терлекчелеккә килгәндә исә сугым йоласын әйтеп узарга кирәктер. Җиргә кар ятып, елгаларда без катуга элек-электән авылларда казмәләр гөрли. Аннан сугым чыры башлана. Ул туган тумача, балалар күрше-күлән белән бергәләп күмәк башкарыла. Бу көн аерым бәйрәм төсе ала. Киләсе сюжетыбызда Балта чакларына сәяхәт кылып, андагы терлекчеләр белән аралашырбыз. Терлекчелекнең заманча алымнары белән танышырбыз. Без бүген Балташ районы Карадуган авыл җирлегендә. Бу төбәкнең тарихы 16 гасырларга барып тоташа. Нәкъ менә биредән Әби патша юлы Себер тракты узган. Нәкъ менә биредә үз вакытында бик зур почта бүлекчәсе эшләгән. Бүгенге көндә әлеге төбәк Балта сталары игенчелек, терлекчелек белән дан тота. Карадуган Балташның иң зур авыл җирлекләренең берсе. Аңа 6 авыл керә, хуҗалыклар саны 576, 2000 тирәсе кеше яши. Балташ элек-электән игенчелек, терлекчелек белән дан тоткан район. Карадуганда искәрмә түгел билгеле. Мини-ферма дәүләт программасын кулланып, шәхси хуҗалыкларда күпләп мал туар асрый. Ибраһимовлар гаиләсе әнә шундыйлардан. Гаилә башлыгы әлеге мини-ферманың башында торучы Рәмзис шушы авыл егете. Биредәге мәктәпне тамамлап, югары белем алгач та тормышын авыл хуҗалыгы белән бәйләргә уйлый. Без килгәндә ул балалары белән бергәләп, җиң сызганып эшләп ята иде. Менә бүгенге буын яшьләре барысы да шәһәргә агылганда, сез ни сәбәпле үзегезнең тормышыгызны авыл хуҗалыгы, авыл тормышы белән бәйләргә уйладыгыз? Ул безнең канга сеңгән шикеллерәк инде, авырту шикеллерәк шулай итеп кабул итәбез инде. Чөнки менә бүгенге көндә без әз генә өйгә кайтып утырсак та, без уже утыра алмыйбыз. Күңел тынгысыз, гел шул йөрүдә, эзләнүдә. Мәктәпне тамамлагач, өлкәннәр егеткә юлын ветеринария белән бәйләргә киңәш итә. Рәмзис шулай эшли дә. Аннары колхозга кайтып, мал табибы булып хезмәт куя. Күпмедер вакыттан яшь белгеч үз эшен башларга карар кыла. Кайберәүләр өчен хезмәт хакы азлыгы авылдан китү өчен ныклы сәбәп булып торса, Рәмзискә исә бу мәсьәлә шәхси эшмәкәрлек юлын башларга этәргеч биргән. Ибраһимовлар 70-80 баш мөгезле эре терлек асрый. Малларга азык-төлекне дә үзләре әзерли. Зарланып мәгънә юк. Эшләргә кирәк, яшәргә кирәк. Яшибез дип яшибез, эшлибез. Әфәрин Ибраһимовлар диясе генә кала. Авылның тоткасы булган әлеге яшьләр бик күпләргә үрнәк. Юлыбызны дәвам итеп Кенәбәш авылына кузгалдык. Шамил Вәкил улы биредәге мегаферманы күрми китәргә ярамый дип белдерде.
Дөрес, Балташ районында карашыңны кай якка гына ташласаң да, күзең утлап йөрүче сыерларга төртелә. Әйтәм бит, терлекчелек биредә беренче урында. Игенче көмәк хуҗалыгы Балташ районында иң зурысы. Биредә эре мөгезле терлек өчен каралган ферма бар. Халык телендә ул мегаферма дип йөртелә. Хезмәткәрләре аны киләчәк фермасы дип атый. Биредәге 300 баш сыерны да робот ашата, робот сава, астында робот җыештыра. Менә роботларның берсе шушы. Исеме Ләйлә. Татар абзыйларына күп кирәкми. Өстендәге Лели дигән язуны күреп алуга тиз арада үзебезчә үзгәртеп исем дә биреп куйганнар. Мондый ферма берәү генә робот үзе отырган. Теге робот фермалары бар районда берничә. Аларда имчәккә хатын-кызлар киертә, соскины. Бездә инде робот үзе киертә, менә күрәсез. Бездә автоматлаштырган. Биредәге сөтле бикәләр тәүлегенә ким дигәндә 35 литр сөт бирә. Рекордсменнар да бар. Мисал өчен, Милана кушаматлы сыердан тәүлегенә 63 литр сөт сауганнар. Башта робот җилемнәрне юа, аннары сава, ахырда майлап та калдыра. Эшче егетләр исә тәртипне, аппаратның төзеклеген күзәтеп тора. Савылган сөт махсус система буенча үзәк суыткычка азатыла. Сөтле бикәләр ахырда махсус сыйыклыкта басып тора. Монысы инде тояк авыруларыннан профилактика. Эшнең җиңеле бар моның. Теләктән тора. Теләк булганда барышта җиңел. Фидаил абзый белән килешми мөмкин түгел. Җыр телле, ачык күңелле, хезмәт сөючән кенә баш егетләренә сокланып кайттым. Ә без үз чиратыбызда аларга бар уңышлар теләп калабыз. Шушының белән тапшыуыбыз ахырына якынлашты. Без бүген республикабыз авылларында сакланып калган гореф-гадәтләр, йолалар, төрле районнардагы татар авылларының тормышы, матур традицияләре, үзенчәлекләре һәм авылларны бүгенге көндә нәрсә яшәтүе хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыуын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тенже путмен. Куда мумелис, истям И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.